kerim alsın dedi. Şın mı? Şın mı yürekbeyim? Şın mı yürekbeyim? Kız, bakalım şın mı yesine kuşatmalarım yok. Yüremişim babacaylar, rehatlerim yaşaydı şuşundan koydum. Ey yaşaydı. Oçem. Senin bilen yaşayıtmadı. Men satıma paşıqam. Erken Borkay'a varmayın. Erken Borkay'a varmayın. Yok. Dağıtman tanrı. Takas bitti. Sen Dağıt bir değil. sayıdan atışmayı Dağıt değil, atışamaz. Atışmayı bas. Sakin şın. Atışamaz. Sakin şın. Atışamaz. Yok. Gitti. 35 yıl bu yesine tanıladın. Hazır yine tanıla. Biz Aktivrina bilen uylanışamiz. Hem şu yurtga qaytib yaşay boshlaymiz. Şın mı yürekbeyim? Hürmetin değil mi sizlerinde? Kız! Kız! At tuyakları doğuşu işte. Bak bu zat koydum ki. Bak bu zat koydum. Bak kızladım koyduk yine. Bak uzattı. Qadrli tomoshabinlar, haligina siz yozuvchi ham dramaturg, Boshqirdiston Yozuvchilar Soyuzi raisi Noil G'ayitboyevning Ota borning dardi bor degan komediyasini qaradingiz. Rollarni boshqardilar. Aktivrina, rayon madaniyat yurti metodisti Gulnoz Salimova. Zokirjon, rayon madaniyat yurti xizmatkari Rasim Botirgarayev. Volvika, rayon madaniyat yurti metodisti Luiza Ishmuratova. Tutquboy, Kinderkul ol madaniyat yurti mudiri Rafil Zinatullin. Shamsibika, xizmat ham sahna veterani, Rossiya Federatsiyasining madaniyat atlichnigi Dina Hasanova. Sotival rolini boshqardi, Hamida shu spektaklni sahnaga qo'ydi. Zamandoshlar xalq teatrining yetakchisi, Rossiyaning madaniyat atlichnigi Xatif Habibrahmanov. Ko'mak sahnalarda Osilgan xalq kuylari ansambli solistlari. Spektaklga muzikani ijod etdi. Rayon madaniyat yurti xizmatkari, uzishchan kompozitor Ural Gatavullin. Spektaklimizning o't operatori Domir Fayzullin. Spektaklni olib bordi rayon madaniyat yurti xizmatkari Denis Mansurov. Qadrli tomoshabinlar, bizning spektaklimizni shunday ixlos yurakdan qabul etganingiz uchun cheksiz rahmat. Kelasi uchrashganlarga dikilim sog' bo'linglar do'stlar. Hürmetli tamaşaçılar,
Muhterem kollegalar, менә залда мен бик күп кенә коллегаларыбызның утырганын күрәм. Яз айы ниндидер шатлыкларга, куанычларга, бәйрәмнәргә бик бай ай бит ул. Әле кичә генә бөтен татар халкының бөек язучысы Габдулла Тукайның 130 еллыгын бөтен татар халкы зур итеп бәйрәм итте. Бездә дә менә Туймазы театры чыгыш ясап киткән бит инде. Әле бүген безгә шушы бәйрәмне үзебезнең замандаш халык театры артистлары бүләк итте. Бүген мин шул хәтлек сөенеп һәм яратып шушы тамашаны карадым. Чөнки әйдәгез әле әз генә булса да артка борылып карап, элекке заманнарны да искә төшерик. Менә шушы халык театры иң беренче булып безнең Мустақим Мулюков, Фаткулла Байымбетов, Тәкмилә Гареева, Анфаг Абый Гарипов, Рейсә Хасанова, Гөлфирә Зәйнетдинова лар башлап киткән. Әле Гөлфирәләрнең, Рейсәләрнең иң яшь чаклары булган, Фаткулла абыйларның самы бит инде көчле чаклары булган. Шул вакытта ук Чакмагыш театры биючеләр белән бер рәттән бик зур даннар казанып, халыкның яратып йөргән театры булган. Менә шушы театрны соңрак инде безнең халык исемен яулап алганда бик күп эшләр эшләгән режиссерыбыз, җитәкчесе Тәвис Нуриев дәвам итте. Аның белән бергә бик күп спектакльләр куелды. Шушы коллектив яшьләр дә инде анда теге катнашып йөргән Нурихан Шәйховларны да хәтерлисездер сез. Азат Шәрифуллиннарны да хәтерлисез. Һәм һәр вакыт менә Киндеркүлдән иренмичә килеп йөргән безнең Рәфилебез, Зиннатуллин җырчыбыз һәм артистыбыз. Һәр вакытта сәхнәдә күңелләрегезгә нур истәгән безнең Динәбез. Хатиф безнең бик зур артистыбыз булды. Әгәр инде мин әле менә карап торам да, безнең Хатиф артист булып киткән булса, академик театрларда уйнарлык артист булыр иде. Ләкин монда да бик матур чыгышлар ясап, Тәвисның кулына менә шушы халык театры үз кулларына алып, шушы театрны дәвам иттергән режиссерыбыз, артистыбыз булды. Шуңа күрә дә рәсим Гөлназ турында әйтеп тә торасы түгел инде. Ул безнең хәзер халык арасында исеме бирелмәсә дә атказанган артист. Һәм үземнең сеңлемне дә атап киттем инде. Луиза да шушы спектакльләрдә күп катнашып йөри. Шушы матур коллективка тик зур рәхмәтләр генә әйтәсе килә. Аның бит исеме дә Замандаш. Мин инде иң зур теләгем киләчәктә дә нинди генә чырлар килмәсен, нинди генә буыннар килмәсен. Менә шушы артистларым дәвамы булып яшьләр сәхнәгә килеп, һәр чорда да замандаш, безнең замандаш булып калсын инде. Рәхмәт. Матур сүзләрегез, изге теләкләрегез өчен зур рәхмәт Иксөйр апа. Сезнең белән кадерле тамашачылар, киләсе очрашканнарга тиклем